кешеләргә. Онда кояш елмая, һәр мизгелдең кадерен бел, үтмәһен гомер зая. Бәхетең өчен көрәш, уялма хисләреңдән, яшәү дигән төсте ал, иртәгә кистәреңдән. Мөхәббәт өчен көрәш, бирмә уны яктарга, якты булган был нурда, кәрәк хакларга. Матур дөнья бездеке, гомердә бер бирелә, вакыттар агымга, акмайдар бит кирегә. Бәхетең өчен көрәш, уялма хисләреңдән, яшәү дигән көсте ал, иртәгә кистәреңдән. Мөхәббәт өчен көрәш, бирмә уны яктарга, якты булган был нурда, кәрәк хакларга. Хөрмәт ит якындарда, кешелек хисен һакла.